Биһиги терилтебит терилибите китегенче уансыллакка онна биһиги эдер чатырмыстамыт бу тохигер купигер тохары ман молодежный движение тарих дегенде токуйдан тарих бу тохтарга төлләре трудный подростковлар төлләре баста олар тохстан мустан колбис класстарга бир олар монятта кино ола концерттер толта бу монтери опсенен эдер чат бәвәләрен көсәһәттен нәдән биги эҗгәмәт ула нырык киң соллара хасбиди деревне 100 километр барта зимник хас күн бәвәләрен көсәһәттер антә кылларның умын хотя бы то распутиться салонны кашан халды Ежегәмит района Эбенки районы булыр. Ханагара Эбенки национальный районы булыр. Нихин бәбит культураутын җәһәҗәбит. Күрәк булын инне тох обряд очищения булыр. Чичепкан национальный ки Эбенкийский раснаһын сере тома булыр. Онтан алгыс этилләр. Алгыс этилләр битен кенттен үзе күрәктер алган. Олкен театрализованный представлениялар, национальный күлләр, үрелар. Әдәле чакка этемете. Тәһәдәгәне рахаттары көрүштәргә тугара булларга рахаттары көрүштәргә Аллаһ толлуман. Иннекиндәге баран һин дәлби үрәнән бире канада, дәлби әлбәгә биле канада бире һәргәләр бакка Дохтин этелди зона комфорта таксы канада ол таксан бу биһиги толыр эгебит үчүгей болдун рас болдун тохары үчүгей килдери каден токуданы канада деханыбын онна ки кам баар үчүгей керене ханыдыр буланы барда табылар деханыбын Только вперед.